Қонақларны район башлыгы Рамил Муллин узатып йөрде. Казан қонақлары Мөсим матбугат үзәгендә булып, эш тәртибе, хезмәткәрләр белән дә танышты. Глядя, как сейчас живут даже небольшие телекомпании в маленьких городах, думаю, что если бы у нас в то время были такие возможности, мы бы, наверное, вообще всю Россию порвали бы своими новостями. Телевидение мул газета яисә радиома, ул халыкка якын, аңлаешлы булырга тиеш. Техник чараларны яңартканда телевидение тапшыруларын, яңалыкларны көн сайын эфирга чыгару мөмкинлеге барында билгеләп үтте Илшат Юнысович. Генераль телевидение тормышы булырга тиеш, ул эшләргә тиеш, һәм аны сакларга тиеш, минемчә. Чөнки ул кешеләргә якын, ул кешеләргә аңлаешлы, ул кешеләргә кирәк дип саныйм мин. Менә бераз гына моңайдым, чөнки Мөслим телевидениесе атнага 2 тапкыр гына эшли икән. Минемчә телевидение дип аталса, ул көн сайын эшләргә тиеш. Массакүләм матбугат чараларының көче элеккечә көчле булып кала бирә. Беренчәрдән булып халыкка дөрес һәм оператив яңалыклар җиткерә алганда, эшчәнлегебез дә дәвамлы булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.